Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Сабантуй милли рух җәүһәре. Ул татарларның күңел байлыгын, тапкырлыгын, күп гасырлы тарихын гәүдәләндерә. Бүгенге көндә Сабантуй бәйрәмнәре ничек уза? Әңгәмәбез шул хакта булыр. Кунакларыбыз Казан дәүләт мәдәният институтының халык сәнгате иҗатын өйрәнү һәм музыкаль белем бирү кафедрасы мөдире Сәйитова Әлфия Мөнир кызы һәм әлеге кафедраның доценты Зәйнетдинова Алсу Рөстәм кызы. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Хош килдегез. Хайырлы көн барлык тамашачыларга. Һәм тамашачыларыбызга тагын бер кат искәртеп узасы килә. Безнең тапшыруыбыз турдан-туры эфирда бара. Әгәр дә сезнең кунакларыбызга сорауларыгыз бар икән, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Һәм хөрмәтле кунакларыбыз, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта эшчәнлегегез турында булыр. Игътибар экранга. Студия безнең бүгенге кунакларын Казан дәүләт мәдәният институтыннан дип белерсез. Алсу Рөстәм кызы Зәйнетдинова, укытучы, педагогика фәннәре кандидаты, этносәнгать иҗаты һәм музыка белеме кафедрасы доценты. Бик күпләр аны асыллар тәхәллүсе астында иҗат итүче җырчы буларак та белә. Икенче кунагыбыз Әлфия Мөнир кызы Сәйетова, мөгаллимә, этносәнгать иҗаты һәм музыка белеме кафедрасы мөдире, халыкара һәм Россия күләм бәйгеләр лауреаты. Кунакларыбыз икесе дә студентларына милли белем бирә, халык авыз иҗаты, фольклорга һәм әлбәттә халкыбыз моңнарына гына түгел, традицияләренә дә мәхәббәт тәрбияли. Бу чыннан да шулай, менә шундый зур шәхесләр бүген бездә кунакта, һәм без бүген милли бәйрәмебез Сабантуй хакында сөйләшәчәкбез. Барыбыз да инде белә, Сабантуйның 1000 елдан артык тарихы бар, шулай бит. Ул инде еллар үткән саен камилләшә, үзгәрә бара, һәм бәйрәмнең башында ул инде төп чара дип әйтергә кирәк, бүләк җыю, шулай бит. Кайбер якларда инде аны бирнә җыю дип тә атыйлар, әрәпә җыю дип тә атыйлар. Менә ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә ул асылын югалтмады микән? Biz pedagog, әти, әниләр буларак милләтебезнең йолаларын, гырыф гадәтләрен сакларга тиеш. Бүгенге көндә ул минем фикерем буенча әз генә әллә ниндидер шоуга әйләнеп китә башлады. Безнең максатыбыз, безгә кирәк кешеләргә аңлатырга, ни өчен ул барлыкка килгән. Бу ярышлар артында нәрсә тора? Вот шунысы минем өчен бик җаваплы, бик Әлбәттә, Сабантуйы бөтенебездә яраткан бәйрәм, балачактан Сабантуй Көтеп балабыз иң матур күлмәкләрне киеп чыгабыз. Бу инде буыннан буынга килгәндер дип уйлыйм, һәм бүләк җыюга килгәндә. Бүләк җыю без бала вакытта да бар иде, хәзер дә бар. Bir ara nişiktir ул сүрелеп алды кебек менә бу миллилек бездә, ләкин бүгенге көндә безнең бу Сабантуй алды йолалары дип атыйк инде без аларны, бүләк җыю, сүрән сугу, алар барысы да торгызыла һәм тиешле дәрәҗәдә үтәдер дип уйлыйм. Инде безнең балаларыбыз шул бүләк җыюларда катнашалар. Ул бит әйтеп бетереп аңлатып булмый, син капка төбенә ат арбалары белән, апалар, абыйлар, яшьләр, тальяннарда уйнап килеп туктап, Алсу апа бүләк бирде дип, менә шулай әйткәндә ул костеннәр йөгереп уза, ниндидер бер барыбер безнең ментальлегебез бар монда. Һәм бу бәйрәмнәр, бу йолалар үзенең менә бу киң кулланылышын алагына барадыр дип уйлыйм мин. Һәм шулай булсын да, шулай. Шулай булсын да, ул хәтта безнең Казаныбызда да үткәрелә бит әлеге бүләк җыю йоласы. Мәсәлән, безнең Казан дәүләт мәдәният институты 90-нчы елларда әлеге йоланы Казан шәһәр җирлегендә Тынычлык бистәсендә башлап җибәргән. Әлбәттә, ул вакытта мин мәктәп укучысы гына, инде мин студент елларымда мин әлеге йолаларда инде катнаша идем, җырлый идем, чыгыш ясый идем. Хәзер дә безнең ел сайын Казан дәүләт мәдәният институты әйдәп баручыларның берсе. Шушы йоланы оештыру буенча Казан территориясендә аның маршруты бар. Ул бик күңелле, бик матур итеп үткәрелә. Менә маршруты бар дип әйттегез, шулай да менә теләгән һәрбер Татарстанлы монда килеп бүләген тапшыра аламы? Әлбәттә, без
һәрбер урамга кирип бүләк җыю андый мөмкинлек юк. Аның өчен бик күп Берничә айлар айлар буе. кирәк, чөнки безнең Казаныбыз бик зур. Ләкин бу чара алдан масса күләм чараларда реклама бирелә, ул турыда беләләр һәм теләгән һәрбер кеше әлеге маршрут буенча безне табып, күреп, килеп, бәйрәм дә итә ала, үзенең бүләген, үзенең өлешен дә кертә ала шушы матур Сабантуй бәйрәме. Менә аннан соң тагын шул теманы да кузгалтасы килә. Менә элегрәк яшь киленнәрдән бүләкне айрым алганнар. Шулай бит. Бу инде иң кадерле, иң матур бүләкләрнең берсе булган. Ул инде әлбәттә сөлге, шулай бит. Һәм әлеге сөлге Сабантуй батырына бирелгән. Менә күңелдә шундый сорау туа, ничектер бит инде яшь килен булгач, аның бит инде янәшәсендә батыры да бар кебек бит. Ул бөтенләй башка кешегә үз бүләген әзерли. Менә ни өчен татар халкы менә шулай уйлап чыгарган икән әлеге йоланы? Минем өчен, минем фикерем буенча, бу яшь киленнәр үзләренең һөнәрләрен дип күрсәтәбез дип тапшыралар. Бу инде имтихан тоту кебек, шулай бит халык алдында. Әйе, шулайдыр. Бер ел, мәсәлән, бер ел дәвамында ул шигә шул сөлгене, әйе, бу Үзенең имтихан, осталыгын күрсәтә, осталыгын үзенең күрсәтә. осталыгын, булдыклылыгын, авыл каршында, авыллык кешеләре каршында ул бит демонстративно дип әйтгәндә күрсәтә. Менә нинди һәм әлбәттә үзенә тиешле бәяне ала. Ул аның самооценкасын күтәрә дигән инде, ул ничектер үзен кыюрак тотырга мөмкинлек бирә. Аның булдыклы, сәләтле икәнен, яхшы хуҗабикә икәнен күрсәтә торган билге инде ул үзенчә. Бу инде татар халкының зирәклеген дә күрсәтә, шулай бит. Әлбәттә, безнең татар халкы гомумән тырыш халык, булдыклы халык. Менә аннан соң гомумән белем биргәндә, укучыларыгыз белән сөйләшкәндә, сез бит инде милли бәйрәмнәр темасында күтәрәсез, шулай бит. Гадәттә төп басымны нәрсәгә ясарга тырышасыз? Без менә еш кына балалар, ул безнең киләчәгебез дип әйтергә яратабыз. Димәк инде милли бәйрәмнәребез дә алар кулында булып чыга. Төп басымны шул йола, нәрсә ул йола? Шул йолада, йоланың эчендә нәрсә тора? Мәгънәсе, төп мәгънәсе турында беренчедән. Икенчедән, без сәхнә кешесе, безгә кирәк күрсәтергә үзебезне бик матур итеп, сәхнәдә профессиональ итеп, без шул дәрәҗәгә тырышабыз ирешергә. Гомумән студентларны без милли рухта тәрбияләргә тырышабыз. Бигрәк безнең кафедрабыз халык иҗатын өйрәнү буенча безнең специальләшкән фольклор. Фольклор бит ул җыр бию генә дә түгел. Ул халыкның көндәлек тормышы, көнкүреше, аның костюмнары, аның кухнясы, милли ашлары, күңел халәте, җырлары, биюләре, халык авыз иҗаты. Фольклорда бөтенсе чагылган. Һәм безнең институтыбызда, безнең кафедрада эшләп килә инде 4 ел милли ансамблебез. Анда 4 курс студентлары йөри, 20-дән артык студент. Без этно-мюзикллар куябыз, заманча сүзләр белән сөйләшәбез инде. Шулай ук менә безнең бар репертуарда зур күләмле шундый продукт дип әйтик, ул Сабантуй, бәйрәм йоласы. Ул җырлы, биюле, театральләштерелгән, ярты сәгатьлек шундый бик матур тамаша. Һәм менә шушы алымнар белән без үзебезнең студентларны халык тормышына ничектер якынайтып, аны эчтән белергә өйрәтәбез, аңларга. Анда атрибутлар да бар. Алар үз куллары белән кайберләрен ясыйлар һәм шуларны кулланып, җырлап, биеп, сәхнәләштерәләр. Алар шул тормышны үзләре аркылы үткәрәләр һәм үзенә күрә бу бик зур тәрбия чарасы дип уйлыйм. Безнең мәдәният институты менә шушы милли юнәлешкә бик зур игътибар бирә. Һәм инде монда әфәрин дип кенә әйтеп куясы килә. Менә ничек кенә әйтсәк тә, шулай да инде менә элеккеге заманнар белән чагыштырганда, инде бүгенге көндә Сабантуйлар башка төрлерәк үтә. Шулай бит менә безнең бала чагыбыз белән чагыштырсак да, менә аның бүгенге көне ничек сурәтләр идегез? Ул алга барамы, әллә инде бераз артка чигендеме? Былай определенно әйтеп булмый минемчә. Ул алга барырга тиеш. Яңа уеннар, яңа ярышлар булырга тиеш. Ну, һәм булырга тиеш тә борынгы йолалар. Вот аларны берләштергә кирәк.
Әллә ничектер. Вот яңа йолалар белән, яңа уеннар белән бергәләп, карап, төп итеп карап, уйларга кирәк ничектер. Әлбәттә, замана үзенең ниндидер таләпләрен куя ул. Без монардан бер кайда китә алмыйбыз. Цифровизация, алар безне каплап килә менә бу явлениялар, күренешләр дип әйтик инде. Ләкин ничек кенә булмасын, Сабан туе бит әле элекке заманнардан менә карасаң, борынгыдан ул шәшү алды яласы. Жир ананы ничектер ризалату, жир ананы зурлау, аңа орлык сибәр алдыннан аңа ниндидер бер рәхмәт, хөрмәт күрсәтү йоласы буларак үткәрелгән. Хәзер инде безнең ул шәшү эшләре беткәч, җәй көне ничектер зур бер шундый масса күләм чара итеп үткәрелә. Элек Сабан туен шәшүгә хәтле үткәргәннәр, шәшүдән соң җирне тынычлыкта калдырып җыеннар үткәргәннәр. Җыеннарда инде төрле авыллар берсенә-берсе йөреп, туганнар, кунаклар кабул итеп, мунчалар кереп, ничектер менә шундый бер период булган, җиргә тиергә ярамый торган вакыт. Ул вакытта инде алар менә шушы туганлык хисләрен яңартып инде кунакларга ирешкәннәр. Миңа калса хәзер менә шушы ике функцияны безнең бер Сабан туе үзенә берләштерде. Туганнар да кайта, шәшү эшләре беткәнне дә менә бөтенесен берләштергән бер шундый брендовый зур масса күләм, хәтта бөтен милләтләрне берләштерә торган шундый матур безнең титульның татар халкының шундый зур бәйрәменә әйләнде. Бөтен җир шарында миңа калса Сабан туен белмәгән нокта юктыр. Менә шулай да аннан соң соңгы елларда бүгенге бәйрәм ул бары тик концерт карауга кайтып кала дигән сүзләр ишетергә туры килә. Әйтик, мәсәлән, авыл районнарга да күзәтү ясасак, монда бит инде зур-зур артистларны чакыралар, ничектер инде төп басым аларга юнәлтелә кебек. Менә бу фикергә карашыгыз. Мин узган елны Азнакай районында, Шуар Абдул авылында Сабан туйда булдым. Анда бик гади генә үткәрелде ул. Шоу, димәк, шоу фәлән әйбер булмады. Шундый матур итеп, шундый кешеләр уйнады. Концерт булды анда. Ул булды үзләренең мәдәният йортларыннан артистлар чыгыш ясады. Бик матур итеп узды. Артистлар концерт куябыз диләр, дисәк тә, или куялар концертларын, куйсыннар. Бик матур кешеләр бәйрәм итәләр, карыйлар концертларын. Минем өчен концертлар булырга тиеш. Иң мөһиме, милли рух саклансын, шулай бит. Һәм үзенә күрә бер җылы хис, күңел бәйрәме булсын иде ул, шулай бит. Авылларда әлбәттә шундый локаль территорияларда дип әйтик, шундый җылы атмосферада күбрәк үтә. Ләкин авылларга да тырышалар хәзер менә бу йогынты инде теге зур масштаблы итеп үткәрергә. Ләкин ничек кенә булмасын, Сабан туенда җир батырын зурлау, җирдә эшләгән кешеләрне, авыл кешесен зурлау калырга тиеш. Чөнки без менә шәһәрдә яшәп, без җир эшенең авырлыгын белмибез. Сабан туе ул җир батырларын, авыл хезмәтчәннәрен зурлый торган бәйрәм. Һәм ул хезмәтчәннәр җирдә генә, кырда гына эшләмиләр, аларның әле күңеле җырлый. Алар сәхнәгә күтәрелеп үзләренең җырга, сәләтләрендә күрсәтергә тиешләр дип уйлыйм. Ул элек-электән шулай булган. Һәм авыл кешеләрен тыйырга ярамый. Район сәхнәләрендә дә килгәннәр икән үзләренең җырларын, биюләрен күрсәтергә дип, аларга сәхнә бирергә кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки Сабан туе ул халык бәйрәме. Мин дә килешәм, бу инде нур өстенә нур өсти кебек, шулай бит. Инде менә Сабан туй турында шундый тәмле итеп, рәхәтләнеп сөйлисез. Бу урында сюжетта карап үтсәк, миңа калса инде бик урынлы булыр. Игътибар экранга. Йөз тапкыр сөйләгәнче, бер тапкыр үз күзең белән күрде халык мәкале. Сабан туй турында озын-озак сөйләшеп була, ләкин бер күрүгә ни җитә? Төшерү төркемебез белән Апас районы Сабан туенда булып кайттык. Ирак дәверләрдән безнең көнгә кадәр төсен югалтмый килгән бәйрәм ул Сабан туе. Ул хезмәт һәм дуслык бәйрәмедер.
Сабан тойының исеменә үк тирән мәгънә салынган. Сабынчыга, игъначыга мәдхия җырлау, аның хезмәтен олалау, рәхмәт әйтү, олы эшләрдән соң җырлап, биеп, күңел ачып, хезмәт тоен үткәрү. Бу чыннан да шулай. Апасылар шулай эшләделәр дә. Хезмәт алдыңгыларына, кыр батырларына мәдхия җырладылар. Алар биредә байтак икән. Менә алар иртә таңнан караңгы төнгә кадәр армый-талмый икмәк, сөт, ит өчен, республикабыз муллыгы өчен тырышучылар. Менә мин шушы Апас районында туып үскән, бер кая китмичә Апас районының авыл хуҗалыгы өлкәсендә генә 52нче ел сезонга килдем. Менә бу Сабан туйга шатлык белән 52нче елымны башкарам. Менә бездән авыллардан үрнәк алып, шундый матур итеп яшьләргә теләр идем мин, авылны яратып, авылны бетермичә авылда эшләргә бөтен мөмкинчелекләр бар. Бик кирәк авылга яшьләр, белгечләр, менә алар курыкмыйча, шундый матур бәйрәмнәрдә менә эшләгән кешеләрне шундый матур итеп зурлап, шуның хәтле шатлыклар биреп, күңелләр булып, эшләгән кешенең кадерен беләләр безнең Апас районында. Апас төбәге эшкә батыр, җырга моңга да оста. Бәйрәм тамашасында моңа үзебез инандык. Апас төбәге безнең Сара ханымны үстергән, Шәвкәт Галиевны биргән, Фәхри Насырдиновны биргән, менә шушындый матур тау ягы, безнең Апас ягы. Аллага шөкер, менә быел инде мин һәр елны кайтырга тырышам үзебезнең Апас Сабан туена. Шакырсалар да, шакырмасалар да, без кайтырга тиешбез туган якка, туган авылга, туган нигезгә. Бәйрәм милли уеннар, җырмың, уен көлке белән дәвам итте. Әфәрин апаслылар, сез булдырасыз. Шуннан да ничек рәхәт булып китте, шулай бит Сабан туй мизгелләрен күзәтүе, әмнә мәйдан уртасына басы, бәйгеләрдә, уеннарда да катнашу, монысы инде бәхет өстенә бәхет дип әйтергә кирәк, шулай бит сез дә килешәсездер. Инде бик тиздән Казаныбызда да Сабан туй бәйрәме көтелә. Без инде барлык тамашачыларны әлеге бәйрәмгә чакырып калабыз. Һәм әлбәттә инде бәйрәмнең географиясы хакында да сөйләшеп үтәсе килә. Билгеле, ул Татарстаныбызда бик популяр, шулай бит, әмнә Татарстаннан кала. Тагын нинди төбәкләрдә, нинди илләрдә үткәрелә икән. Бәлки үзегезнең кайдадыр булган. Татарлар яшәгән һәр ноктада җир шарын менә глобусны әйләнерсәң, кайда татар яши, бөтен җирдә безнең бәйрәм үткәрелә. Без инде менә артистлар буларак bütün Россия регионнарын әйтеп узырга кирәк. Мәскәү, Санкт-Петербург, алар бик күп инде. Например, Нижний Вартов, Сыктывкар, Красноярск. Менә татарлар яшәгән һәр Владимирда да бу елны әлбәттә үткәрелә. Финляндиядә, bütün Европада, bütün менә шу илләрдә дә үткәрелә. Мин үзем менә кайда булдым? Баку, Сочи шәһәрләрендә булырга туры килде Сабан туйлары белән. Искиткеч Астанада берничә тапкыр булдым. Искиткеч матур итәндә зур итеп үткәрәләр аларын, яратып үткәрәләр. Bütün милләт вәкилләрен җыялар. Әлбәттә инде уртада безнең татарлар. Шуннан да халык бәйрәменә әйләнде дип әйтү дә дөрес, шулай бит? Менә хөрмәтле кунакларыбыз, шуның белән инде тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Миңа калса, инде якынлашып килүче бәйрәм уңайыннан милләттәшләребезгә теләкләрегез дә бардыр. Җиткерә аласыз? Бар. Безгә безнең матур милли йолаларны, гореф-гадәтләрне, рухны тотарга, күтәрергә. Шулай итеп, шундый теләкләрем. Иң мөһим теләкләр шулай бит. Һәм миңа калса, әле музыкаль бүләгегез дә бардыр. Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе, шул уйнап көлеп җырлап биеп бәйрәм итик көн буе. Уйнап көлеп җырлап биеп бәйрәм итик көн буе. Барлык казанлыларны, баш калабыз кунакларны, гомумән бөтен телевизор караучыларны чакырып калабыз иртәгә сөлге җыю ишарасына. Һәм инде ял көне 23 июнь көнне Казан Сабан туена безнең Казан дәүләт мәдәният институты шулай зур масштаблы концерт әзерли. Biz de ул программада булырбыз. Очрашканга кадәр сезне көтеп калабыз. Сабылып торабыз бик зур. Иң мөһиме Сабан туйлар гөрләп бетсен, шулай бит рәхәтләнеп бәйрәм итик. Илләребез, көннәребез тыныч булсын. Балаларыбыз сау сәламәт булсын. Шулай гореф-гадәтләрне саклап, аларны актуальләштереп, онытмыйча алга таба яшәргә насыйп булсын. Амин. Һәм инде әлбәттә сезгә дә менә шундый җылы, рәхәт әңгәмә өчен рәхмәтебезне белдерәбез һәм киләчәктә дә очрашырга насыйп булсын. Бик зур рәхмәт, сау булышабыз. Рәхмәт.
Хөрмәтле телевизор караучылар, инде бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.